Ничек мында ягымлыга? Olarak. Yıllara. Hayır, kimsenin sisteme katılıyor. Yapılar, var seçimine bağışlananlar, bağışlaşmaya geçmeli. Sadece bölümde sınavlar. Dönemden olmak üzere Татарстан Республикасының мемлекеттік орынбасары Гүлім Сәлешевтегі Батталова Ғабдулла Қайсымбегі Әтілия Татар Дәулет драма театры директорының маркетинг бойынша орынбасары һәм Бектер Ғазым қызы Станова Татарстан Республикасы Язучылар бірлігі рәисінің бірінші орынбасары. Ең бірінші болып сөз сізге шушы күндерде туған күндер бағыттап республикада нендей шаралар уздырыла, онан қала Тукай музейінде Тәуелсіздіктің татарша шешім һәм білуді циркта ұйымдастырушылар, болашақшылар талқында сөйлеп қойсаңыз еді һәм Тукай премиясы хақында да қысқаша. Қайырлы күн, матбуғат конференцияда қатысушылар. Ең біріншіден қысқаша мен ғадаттағыша болған һәм ғадаттағыша болмаған шаралар турында бірінші сөз айтып кетемін. 26 апрельда бүтініміз білгенімізше 138 ел Абдулла Тукай туына 138 ел белгілеп өтті. Бұл күнге бағышталған шаралар республиканың барлық муниципаль райондарында планлаштырылған. Ғадаттағыша бұл күнні Татарстан Республикасы рәисі Рустам Нұрғалиұлы Миниханов 2024 жылда Татарстан Республикасының Абдулла Тукай исеміндегі дәулет премиясы лауреатларын иғлан етешек. Бұл шара Қазан Кремльда болашақ. Қазіргі уақытта шорт-листта 10 дәулет премиясында 10 кандидат тақдим етілді. 11 сағат 30 минутта Қазан дәулет циркында тарихыбызда бірінші тапқыр деп айтып кетерге бола Ғабдулла Тукайға бағышталған аның әкиятлері һәм шигырьләре буенча Пишән базарында дип аталган беренче милли театраль цирклы спектакль күрсәтеләчәк. Спектакль гаилә елы кысаларында әзерләнә һәм ул Татарстанның милли символы горурлыгы булган Ғабдулла Тукайга багышлана. Бийек татар шагыйрьнең туган көне уңаеннан уздырылган бәйрәм чарасын беренче тапкыр Казанда 16 мең кеше тамашачы карый алачак. Гадәттәгечә безнең төп шара ул опера театрда үткәрелгән иде. Без барыбыз да беләбез. Андагы мөмкинлек ул 1000 кеше пьеса белән чикләнгән һәм менә бу ел беренче тапкыр шул театрда цирклы тамашаны 16 мең тамашачы карый алачак. Спектакльнең әкият Татар дәүләт курчак театрының сәнгать җитәкчесе һәм театр режиссеры Илгиз Зәйниев, Галиаскар Камал исемле Татар дәүләт академия театрының баш рәссамы, Россиянең атказанган рәссамы Сергей Скоморохов, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Марат Әхмәтшин, шагыйрә һәм тәрҗемәче Резида Зәйниева катнашындагы иҗат төркеме әзерли. Спектакльнең цирклы өлеше Казан, Мәскәү һәм Минск цирклары артистларының номерларыннан гыйбарәт. Спектакльдә шулай ук Казан дәүләт циркы балет биючеләре һәм балалар цирк мәктәбендә шөгыльләнүчеләр, шул исәптән цирк артистларының Франциядә узган халыкара фестиваленең көмеш лауреатлары да катнаша. Төп рольне Ғабдулла Тукай ролен алтын битлек лауреаты, атаклы биюче һәм балетмейстер Нурбек Батулла һәм Галиаскар Камал театрының талантлы актеры Артур Шайдуллин уйный. Тукайның сөйеклесе Зәйтүнә ролендә Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Спектакль татар телендә бара, рус телендә синхрон тәрҗемә булыр дип планлаштырыла. Яшь чикләве 0+. Пишән базарында милли театр цирклы спектакль Казан циркында 26 апрельдән 5 майга кадәр барлыгы 8 тапкыр күрсәтеләчәк. Шулай ук 26 апрельдә сәгать 14-тә бийек татар шагыйре Ғабдулла Тукай һәйкәле янында Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бинасы янында традицион рәвештә татар туган тел көненә багышланган һәм бийек татар шагыйре Ғабдулла Тукай көненә багышланган шигърият бәйрәме узачак. Чарада Татарстан Республикасы Язучылар берлеге вәкилләре, республиканың иҗат берлекләре, танылган мәдәният эшлекләре һәм җәмәгатьчелек катнаша. Шулай ук шул көнне сәгать 17-дә
bu şaranın яңа урыны дип тә әйтеп китәргә була. Мин татарча сөйләшәм акциясе ул беренче тапкыр Казан Кремль территориясендә булачак. Шара 2023-2030 елларга Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасындагы башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы кысаларында үткәрелә. Акция кысаларында заманча татар музыкасы, яңа буын вәкилләре чыгыш ясый, республика акциясына йомгак ясалах, татар телен куллану өлкәсен киңәйтүдә аерылып торган оешмаларны бүләкләү узачак. Акция кысаларында беренче тапкыр оештыручылар тарафыннан Ташаяк дигән милли дизайнерлар ярминкәсен уздыру планлаштырыла. Ул аның эше сәгать 15-тә башлана. Шулай бу көннәрдә муниципаль районнардагы мәдәният йортларында традиция буенча татар халык шагыйре Абдулла Тукайның туган көнен истәлекле чаралар, күргәзмәләр, шигырьләр уку, социаль челтәрләрдә акцияләр белән бәйрәм итәләр. Мәсәлән, районнар турында әйтсәк, мәсәлән, Зия утрау шәһәрчеге музей тыюлыгы Каюм Насыйри иҗатына нигезләнгән 2 музей программасы буенча туган тел көненә махсус программа әзерләнгән. Алабугада сәгать 10-нан 14-тә кадәр Алабуга дәүләт музей тыюлыгының көмеш гасыр китапханәсендә Абдулла Тукайны укыйбыз дигән әдәби проект узачак. Бу көнне аны рус һәм татар телләрендәге әсәрләре яңгыраячак. Һәркем килә һәм язучының яраткан әсәрен укый ала. Шулай ук безнең дәүләт учрежденияларда әкият татар дәүләт курчак театры Абдулла Тукай иҗаты атналыгы турында игълан итә. Аның кысаларында биек татар шагыйре әсәрләре буенча театр репертуарыннан иң яхшы спектакльләр күрсәтеләчәк. Апушның тылсымлы төшләре, Кәҗә белән Сарык, Су анасы. Шулай ук Абдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театр Казанның халыкара мәктәбе Әлифба хәрефләре илендә спектакль белән барырга планлаштырыла. Гомумән әйткәндә, безнең программа ул бик зур һәм без әлбәттә бөтен шәһәрдә яшәүчеләрне, бөтен туристларны бу программада катнашучылар булыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Иксера Патшик сезгә Илсон узып торган шигырь бәйрәме һәм Тукай көннәренә әзерлек ничек бара. Язучылар берлегендә һәм белемче аңа инде старт бирелгән, көтүләр университет көтелә. Татар җәмәгатьчелеге нинди чараларда катнаша ала. Хәерле көн, мөхтәрәм коллегалар. Чынлап та безнең апрель аенда Тукай айы һәм безнең гадәттәгечә ул инде 14 апрельдән безнең Тукайның бакылыкка күчкән көнендә аның каберен зират кылудан башланып китә һәм инде 15 апрельдә аның каберен зират кылуны бана чәчәкләр салынды һәм менә аның старт инде башланды. Һәм бик күп җирләрдә безнең мәсәлән инде Тукай музеенда Тукай укулары булды. Арча районында, Кырлай авылында, аның мәктәбендә республика күләм Тукай укулары булды. Анда да безнең язучылар бик күп эшләрне карадылар, төшерделәр. Һәм инде безнең әлбәттә көтеп алган көнебез 26 апрель. Данның язучылар бик тәфсилләп аңлатып китте бу көнне буласы чараларны. Һәм безнең инде иң беренче әлбәттә сәгать 8-дә үк башлана. Безнең Татарстан Республикасы рәисе катнашында Тукай чәчәкләр салу белән Тукай мәйданында. Ondan sonra ol devam итәчәк безнең ул төрле елны төрлечә буладыр. Яңалык инде бик күп опера театры бинасында бу чара буламы дип, ул чара булмый. Димәк, безнең цирк бинасында була чара, зур чара һәм ул бер яңалык. Җәмәгатьчелек шул кабул итеп, без аны кызыксынып үтәбез. Аннан соң безнең бу ел Тукай көнендә багышланган төп чараларның берсе шигырьләр бәйрәме. Ул ел саен безнең сәгать 12-ләр бер периодында башланды. Бу ел инде ул безнең мәгълүм сәбәпләр аркасында цирк тамашадан соң сәгать 2-дә башланачак. Монда шулай ук елдагыча безнең китап күргәзмә, китап сату, китап сәүдәсе булачак Татарстан китап нәшрияты белән. Бу чараның сценарийын Үзәл Мөхәммәтшин безнең шагыйрь Үзәл Мөхәммәтшин язды. Һәм аны инде соңгы елларда традициягә кергәнчә безнең шагыйрьләр алып барачак әлеге чараны. Яшь шагыйрьләргә бу ел сүз бирәбез. Аннан соң безнең Татарстан язучылар берлегенең
Әлмәк бүлекчәсе һәм Шаллы бүлекчәсе бар икән, аларда да традицион шигырь бәйрәме булачак. Алар инде үзләрендә үткәрәләр бу чараларны. Аннан безнең гадәттәгечә 24 апрельдә без Балтач районына бер төркем язучылар, җәмәгатьчелек, журналистлар да булып китәбез. Балтач районына барабыз һәм анда Тукайның әнисе Бигмәмдүдә абыстайның каберен зират кылу сосна күченкәсендә булачак. Һәм шулай ук инде Балтач районы үзе әзерләгән чараларда безнең язучылар катнашачак. 27 апрельдә гадәттәгечә Арчада үтәчәк шигырь бәйрәмендә һәм Тукайга багышланган шул чараларда шулай бер төркем язучылар анда катнашырга җыена. Аларның программалары шуңа Балтач районы үзе тәгаенли, Кырлайга бару әлбәттә булачак. Шундый безнең алда торган эшләребез хәзергә һәм билгеле Тукайга багышланган чаралар булай гына моның белән генә бетми. Һәр мәктәптә, балалар бакчаларында, башка җәмәгать оешмаларында, мәсәлән, кооператив институтта, үзәгендә бу чаралар дәвам итә һәм аларның барысында да безнең язучылар әлбәттә катнаша. Сорап бүгенге сорау, демәк, опера һәм балет театрындагы чара белән циркка күчә шигырь бәйрәме 14 сәгать 14:00-дә башланды. Кайсы көндә үтәчәк? Операда механистик шигырь бәйрәме урынын үзгәртмәй, гадәттәгечә опера балет театры янындагы Тукай һәйкәле итәгендә булачак бу бәйрәмебез. Рәхмәт бик зур. Гөлсем ханым, сүз сезгә. Сез беренче мәртәбә Казан арты буенча дип исемләнгән беренче театраль тур оештырасыз икән. Шул вакытта тәфсилләп әйтегез. Рәхмәт, хәерле көн. Габдулла Тукай исемендәге Әйтнә Татар дәүләт драма театры быел тарихта беренче тапкыр И Казан арты дип исемләнгән Казан арты буенча театраль турга старт бирә. Әлеге турның идеясе безнең министрыбыз Ирада Хафиҗан кызы Әйюповадан булды. Инде аның хыялы күптән безнең күңелләрдә яши иде. Чөнки Казан арты, әле ул без Казан арты дибез, ул безнең телебезнең, мәдәниятебезнең, сәнгатебезнең, мәгърифәтебезнең бишеге дип саныйбыз. Казан артының әле без белмәгән, без күрмәгән почмаклары, аның шәхесләре, аның кызыклы тарихы әле ачылып бетмәгән дип саныйбыз без. Һәм менә шушы театраль тур идеясын без чыннан да театрыбызда аны күтәреп алдык. Бу чыннан да уникаль проект дип саныйбыз, чөнки дөньяда турлар күп, экскурсияләр нинди генә безнең Казаныбызда да, аның башка районнарда, шәһәрләрдә дә бик күп турлар үтә. Менә безнең бу театраль турның төп үзенчәлеге, төп фишкасы дибез инде нәрсәдә соң? Нәкъ аның исемендәгечә ул аның театраль булуында. Ягъни безнең локацияләр, безнең нокталар дип әйтик инде, менә без әлеге тур безнең башлана Биектау районындагы Иске Казан музей тыюлыгыннан, аннан соң без Яңаширмә авылына юл тотабыз, Арча шәһәрчеге, Кырлайдан соң Олы Мәңгәргә, Әтнә районына китәбез, аннан соң Олы Мәңгәрдән соң Олы Әтнә һәм Түбән Бәрәскәдәге Таш мәчеттә без әлеге театраль турны шул Казан артының бөтен рухи, дини, мәгариф өлкәсен колачлап, менә шул театраль турны тәмамлыйбыз дип торабыз. Һәм менә бу театраль тур һәр локациядә, һәр нуктада монда стандарт турлардагы шикелле экскурсовод, гид сөйләү белән түгел, менә туристлар дип әйтик инде, мин аны гел тамашачылар дип әйтәсем килә, театрда эшләгәч, автобустан төшүгә үк алар театраль тамашага эләгәләр. Бу театраль тамаша, менә шу гид сөйли торган информация аларга театраль күренеш буларак тәкъдим ителәчәк. Һәм инде иң үзенчәлеге нәрсә? Менә хәзер яратабыз бит инде иммерсивлык, интерактивлык дигән әйбер. Һәм менә шушы туристлар үзләре үк кайбер локацияләрдә шушы тамашага кирип китеп үзләре дә катнашачак. Кайбер урыннарда алар мастер-класслар рәвешендә, кайбер урыннарда ниндидер шушы тамашаның массовкасы рәвешендә, һәм алар шушы үзләренең шушы вакыйгага, тарихи вакыйгага, шушы мәдәни вакыйгага катнашлары булуны тыю алар өчен бик кызыклы булыр дип уйлыйбыз инде. Һәм менә бу театраль һәр локациядә булган театраль
күренешләр, тамашалар безнең көн ахырына ул инде безнең тулы канлы бер спектакль, театраль тамашага әйләнәчәк. Ягъни безнең һәр локациядәге театраль тамашалар үзара алар мантыйкый яктан бер-берсенә бәйләнгән. Менә театраль турыбызның иң үзенчәлекле яклары дип шуны әйтәсебез килә, һәм тагын әйтәсебез килә әле. Менә без бит Казан арты Кырлай диюгә безнең күз алдына иң беренче килеп баса Габдулла Тукай исемен Тукайның әдәби мемориаль музее. Кырлайда әле без белмәгән менә Сәгъди абый йортының без белмәгән үзенчәлекләре, Сәгъди абый йортындагы йорты янындагы Әхмәт хан бай йортының серләре, без әле күп җәмәгатьчелек белеп бетермәгән серләр. Шул ук вакытта мәсәлән Казан артының беренче, икенче гильдия сәүдәгәрләренең тарлары, аларның серләрен саклыйлар, аларга нинди вакыйгалар нисбәтле. Менә шул әйберләрне безнең яңа күзлектән туристларга күрсәтәсебез, Казан артын бөтенләй башка көтелмәгән яктан ачасыбыз килә. Безнең беренче турның беренче көне безнең инде 26 мартка тәгаенләнгән. Турга инде бернинди урыннарда калмады, аны бик зур ажиотаж белән алып бетерделәр. Һәм инде безнең киләсе турларны билгеләгән көннәрдә дә нәкъ шундый ук кызыксыну булыр дип көтәбез. Билетлар безнең сайтыбызда инде билетларны алу мөмкинлеге бар. Этне театр сайтыннан һәм нәрсәсе кызык, беренче көнгә безнең менә нәкъ үзебезнең Казан артында яшәгән кешеләр алды билетларны. Димәк, әле үзебезнең җирле халыкның да шушы Казан артында яши торган халыкның да әле бу мәсьәләдә менә бу локацияләрне алар җитәрлек белеп бетермиләр, аларның беләсе килә, кызыксынуы бар дип уйлыйбыз инде. Киләчәктә без инде бик өметләнәбез бу турның ничек дигәндә уңышлы булып, киләчәктә аның даны еракларга таралып, бәлки Россия регионнарыннан да, Татарстанның башка төбәкләреннән дә безгә шушы турга килүчеләр булыр дип уйлыйбыз. Турны инде без ничек эшлибез, без аның көнен билгелибез һәм билетлар дип турны сатуга чыгарабыз. Һәм менә без ул сатып алу шул төгәлләнгәннән соң шул көнне без аны оештырабыз. Ягъни анда 1-2 кеше генә теләк белдереп, без аны эшли алмыйбыз. Ул шактый гына бездән ресурсларны таләп итә, чөнки безнең бөтен труппабыз диярлек катнаша бу чарада. Һәм менә шушы турга кешеләр җитәрлек җыелганнан соң шул әйтелгән, күрсәтелгән датада biz bunu кабат-кабат шулай оештырачакбыз. Менә мәгълүматлар шул, сорауларыгыз булса, җавап бирергә мөмкин. Бик зур рәхмәт булса, мондый коллегалардан сораулар күчеп. Бірінші сұрау Леонид Даниловичқа. Биыл Тукай премиясы лауреатларына Кремльдә бүләкләү нәрсә белән бәйле, ни өчен аларны бераз халыктан аерылдыгыз? Халык сүз алдында бармы бу эшләр? Һәм бу лауреатлар соңыннан кайчанда менә шушы көнне халык белән кайда очрашачакмы? Цирктамы яки Шигырь бәйрәмендәме? Поездкаларны халыкка күрсәтәсез. Бик зур рәхмәт. Минем хәтеремчә, без узган ел лауреатларны күрсәттек шул Шигырь бәйрәмендә, шулай бит? Һәм мин уйлыйм, без бу ел шулай ук аларны кунак булып чакырабыз. Чөнки безнең бит премияларны тапшыру ул обедка хәтле булачак. Һәм аннан соң шул цирклы тамаша, театраль цирклы тамаша, һәм соңыннан без аларны мин уйлыйм чакырабыз һәм алар чыгыш ясаячаклар шул Шигырь бәйрәмендә. Әлбәттә, безнең бит ул традиция ел саен безнең Шигырь бәйрәме бу елгы яңа лауреатларны тәкъдим итү белән башлана, бу елда шулай булыр дип үтенәбез. Әлбәттә, үзләренең бу эксперимент. Ләкин менә бер яктан карасаң, безнең балалар циркка йөрүчеләр ул безнең 80%-ка җитә балалар саны. Һәм андый да максат булган иде, шул менә безнең Тукай иҗаты белән, Тукай тормышы белән иң беренчедән балаларны чакыру һәм әлбәттә таныштыру. Һәм әлбәттә безнең шул беренче установкада, беренче шул менә 26 апрельдә узган анда кунаклар арасында күбесе балалар. Әйтегез әле, зинһар, шигырь итте бит.
циркта мындай тамаша болуп бик шарт. Менсиз сөз değil. Lekin adetde oturan полиция Татарстанның делегациясы бетинде шеміне тотап шеме койгырткан, бик көп өлөш кеткен бетин шундай олорак яшьтәге кешеләр җыелып, шуның мәгънәсендә тотарга коймагы җыйлады. Onun çiftler olsa tigirde de bunda da şekillendirilmez. Çünkü sırka var mı ne? Şimdi sen etken sözü de neden çıktı ki şu doğalara koyduk koyduk. Total intelligensiya yapılan Ege uğran. İşte biz sırka Tatar intelligensiyasını jıyalım. Жыялачы олар. Çünkü onun işlerliği ol bir sirk meydançığı bulsa da onun işlerliği şu mene Tokayıcı. edebiyatla bağışlanıyor. Aslında anlayı bize. Laureatlarında Şuna göre edeb işlep karıydı zaman üstüre. Belki şu mesela sırktağı tamaşadansın, o vakıtka bitini Tokay premisi laureatları bilgili bulaşır. Alarını belki şunda olursa halka taqdim ettirge de men Rüzgar Payettinşe görüşüp de İkimi kursun laureatlarmadı. Ulaşırız. Çünkü anda bir şu resmiyeler hazır vakitte o planlaştırılmalı. Çünkü onun şu məğnəyə şu күнүгүү prosesi bolurga tieş. Alaysa sırkta en yukarı konaklardan kimler bulaşır? En yukarı olumda bizning balalar. En yukarı konaklar. Elbette resmi kişilerde intelligensiya da ulaşır. Rahmet. Matematikada Rahmat da Мен айтып кеттім, 26 апрельден башлап şu премьераға анда шақыру рәвешендә булачак, ләкин аннан соң 5 майга кадәр тагын 8 тапкыр бу пьеса дип әйтик, ул күрсәтеләчәк һәм анда инде теләгән кеше бара ала. Әйе, әлбәттә сатылмас. Мен кызганычыбыздын total интеллигенциясы билет алып йөргә яратмый, аларга билет таратылачак. Шуңа күрә без аларны беренче көнне шул төп премьерага чакырабыз. Dilek 26 günü sotusuz bulaşır. Сатусыз булачак. Onlar şimdi sotuğa çıkacak. Opera Hambalit Teatrı'na da gayet sotu medrevi bir koşu yapıyorlar. Şakırlar bu işi. Olay da şular. Sokmana. Шул принципи. Анын да бир нюансы булды. Анын көйүнчү сыртта дегенде быйыл гаиле жылы буларак мында биздин интеллигенцияны язучыларыбыз да шулай ук балалары һәм утлары белән бергә чакыралар. Язучыларда бу нюансы бар. Yok, sırtlarda ben de sorayım. Sırtlarda bunu. Kutlap kınatlarız. Рахмат. Daha sıralar aldıysa hürmetli kolegalar. Evet. Тур башлана базар истикбалга базар тыйылган. Һәм бит дәрәҗәләр мин барга Dilenirken. аны мин бая башлана булган да дәрәҗәләрне җыйнап килгән. Anda ışırakta biz şakıracakız Үзебездин Этне театрының bizim бик уңайлы парковкасы бар эми. Сиз шуна машинаны калдырасыз. Автобус белән Иске Казанга барып турны башлыйбыз. Бәрәскедән соң инде Этнегә безнең 5 минутлык кына юл. Кире Этнегә кайтып, үзегезнең машинагыз белән кайтып китә торган буласыз. Минем әйтергә онытканмын икән, бу театраль турның сценарий авторы Альберт Шакиров безнең якташыбыз. Сиз аны барыгыз да яхшы беләсез инде. 26 март башланды. Апрель. Biz bu turnu 28 Mart günü Respublika jurnalistlarına təqdim etkən idik. Менә 24 Aprel günü bizning Татарстанның tur firma vəkillərinə biz bu turnu tagын bir tapqır təqdim etəcəkбез. Киләчәктә инде шушы tur firmalar, tur agentlar белән дә эшне җәелдереп җибәрербез дип ышанып калабыз. Безнең сайтта сатыла. Казан арты дип атала театраль тур. Сайтка кирсәгез, нашы спектакльләр белән бер рәттән анда билетларын алырга мөмкин. Бәяләре якынча ничә? Бәясе менә бүгенге көндә 1350 сум. Бу иң минималь бәя дип саныйбыз инде без моны. Һәм өстәмә комплекслы төшке аш алырга мөмкин. Бу Кырлайда ресторанда ансы 350-400 сум тирәсендә. Менә обедны кирсәң 1700 шул бәягә керә.
Bu özün aklıyma kommersiya proyektini bu teatr. Bu әлегә үзен артык аклый торган әйбер түгел. Моны безнең журналистлар белән очрашуда министрыбыз Ирада Хафиҗан кызы да әйтте. Моның әлегә рентабельлеге алай югары түгел. Бу иң беренче чиратта безнең менә шушы Казан артын таныту, шушы театраль тур форматын җәелдереп җибәрү максатыннан эшләнә. Киләчәктә бәлкем бу турыбыз безнең бик популярлашса, бәлки аның коммерция ягыннан да файдалы, уңышлы була башлар. Юк, безнең турның татарча да, русча да үткәрү мөмкинлеге бар. Әгәр дә инде бездә бит инде ни кызганыш, мәсәлән, группада мәсәлән 10 кеше арасында бер рус була икән, без инде барыбызда автоматик рәвештә русча сөйләүгә күчәбез. Шуңа күрә турны сатып алучылар арасында рус теллеләр күп булган очракта безнең тур рус телендә барачак. Менә 26 көнне безнең беренче театраль турыбыз тулысынча татар телендә генә барачак. 26 künni tağın bir vakıga deyilme. Bu yüz yantuarının soňky 3 günü Karif teatr direktoruna, ol bik milli janlı direktor kızıydı bizning. Ona nediga bolsa, olga tabi da milli proyektlarda işi olarlık nedir, iş bunu takdim edilen, nedir sorun dep bolsalar. Iş yılını ana təqdim itileşer. Hem bir kimde anı icad yolunda şişlenmeyi, min oyum uları bir küp proyektlarda bizden katlaşır. Elbette bizden tiyatrolarda bizden medeniyet. İş yılını boyunca evet. Yukarı bilgileri. Мәклифәләре вартан сыйларымыз булса кирәк. Tağın bir dämetten çıka tağın bir sıra. Şuşu var bir şey 26 aprel temasına biraz bağlışlı. Bizim Tuğan Tel heykeli turunda söz bolgan idi. Prezident bilen şurada da bolgan idi. Soňundan anın konkursun bir tura uňuşsuz bitdi diýip aňlaýyp soýlanmady. Alga taba bu meselede niçik nerse bulaşak? Heykeli görecek misin? Bu sıra ol bizde tura. Bizning üstünden bir kim olmagan. Onun uranı bilgiler. Şu Milli Kitapxananyň ikinci ýagynda Kazansu ýagynda bularga tiýiş. Milli Kitapxana bilen Kazansu arasında. Hem häzirki wagtda bizning proyekt bolacak. Hem bu proyektni biz Kazandagy şu Üseş institutu, Şäher Üseş institutu işli. Hem elbette biz ulypyz handa bir neçe temada häzirki wagtda bizning balalar parkda bolacak. Şulay bit hem şul wagtda okutuşlarga bagışlangan bir tema bularga tiýiş. Lakin biz şäher bilen bu urunga çykdyk hem şul tugan tilge bagışlangan hektel dip deyip bolmy, belki ol şul monumental ekspozisiýa bolacak. Kompozisiýa, monumental kompozisiýa hem bir neçe ýyldan turaşak. Hem häzirki wagtda şul mene uranyň proyekti türünde iş alyp baralar. Tağın sorular başka bir şey olmasın, tağın birsin. Bu yıl Minhanov, Kafançılıkçı reisi, Minhanov Tatarihliğin işraşamı? Hem neydi temalar ko'tarilip mümkinlikte asfaltlar? Elbette işraşa, ol işraşu adetdegiçe 26 aprelde irde bilen bolacak. Gymymy tema bu yıl şul balalarga bagışlangan, gailege bagışlangan ijadi işlerde katnaşacak. Hem şol wagtda bizning massy kulem şaralary arasında balalar bilen işlegen katnaşycılar bolar. Ular matbuatına başlayan ayrı zertlemelere bular dip bilen. Tağın soralarımız bolsa, Brüzilya paran soraları tamamlansa, Olarning sınavı bir taşanda tamamlandy. Жаңа башынан ахырда катып шериле пана бардырабыз. Туган түркүнө багышталган алайса матбугат иштешин ушуну менен тамамлайбыз. Бир жамаатчылыгын шахар бешечилерини туристтарды да
Şey, bir zor maçlar var, sıkıntılar, krizeler. Tam ben okuma yaxşı soğuklaşları bulup. Kıyak bulsun, yağmur bulmasın. Birinci. Bir şey malumat, bu da bizim Tokay bilen belgileyip aytırgan mümkün. Bugün hazır saat 2'de bizim Tatarstan Yazıcılar Birliği'nin Tokay klubunda İldar Yüzeyev'nin premiyesini tapşırı tantanası bular. Jurnalistler için kızıktırdık bölüm. Rahmetli de sizden de katlaşamazsınız.